Республика һәм Бөтенроссия олимпиадаларының район турлары тәмамланды. Декабрь аенда инде безнең бу олимпиадаларның республика этаплары башланып китте. Безнең республика этабы тора инде ул ике ике өлештән. Безнең берсе бар Бөтенроссия олимпиадасының республика этабы, то есть региональ этабы инде һәм республика олимпиадасының йомгаклау этаплары бар. Бүгенге көндә инде безнең уңышларыбыз да бар. Уңышларыбыз сөендерерлек. Мари теле, мари теле буенча безнең Мари Суыксу балалары Усманов Кирилл безнең җиңүче булды һәм инде Арыстанова Диана безнең призер булып кайттылар. Болар инде безнең олимпиаданы башлап җибәргәннәр и һәм алардан да шушыларның олимпиаданы яхшы башлавы безнең дә киләчәктә менә шул алдагы олимпиадаларга зур гына өметләр өстәп куйды. Һәм башка олимпиадаларга килгәндә инде бүгенге көндә безнең Татарстан тарихы буенча дүрт урыныбыз бар. Алар безнең өчесе аларның гимназия балалары һәм инде берсе безнең Актанышның беренче мәктәбеннән. Болар безнең Мансурова Зилия гимназиядән, Мансуров Газиз гимназиядән, Рафиков Рафаэль гимназиядән һәм Басыйрова Чулпан безнең Актанышның беренче мәктәбеннән. Химия фәненнән Путь к Олимпу олимпиадасы. Бу инде Путь к Олимпу шундый олимпиада. Монда безнең катнашалар авыл балалары. Өч бала безнең призер булды. Болар инде безнең Актанышның беренче мәктәбеннән һәм гуманитар гимназиянең балалары. Шулай ук әле яңарак кына булып узды безнең физикадан Путь к Олимпу олимпиадасы. Монда безнең укучыларыбыз сынатмадылар. Безнең монда гимназиядән өч бала, тоже берсе безнең Гилаев Айнур победитель булып кайтты, ә инде ике укучыбыз безнең Хәйбиев һәм Төхфәтуллина безнең призерлар булдылар. Һәм безнең өчен иң сөенечлесе, әле ул барыбер дә инде нәрсә генә булса да, ул Бөтенроссия олимпиадасының региональ регион этабында призлы урын алу һәм анда җиңүче булу безнең барыбер төп максатыбыз булып тора. Һәм инде әле яңарак кына гимназиядән ике укучыбыз бу олимпиадада Тоже үзләренең җиңүләрен яулап кайттылар. Безнең Вәлиева Нәфисә менә шунда Татарстанда инде безнең ул җиңүче булды. Һәм инде тугызынчы класс укучысы һәм шулай ук гимназия укучысы Галәветдинова Сәлимә безнең призер булып кайттылар. Боларның инде укытучылары Шәгъзамова Энҗе Фирдәү исемле. Аңа да бу уңышлар өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде киләчәктә безнең менә бүгенге көндә Казанда безнең балалар ярышалар инглиз телендә, моннан да без урыннар көтәбез. Һәм инде алда да безнең әле күп кенә олимпиададан катнашасыбыз бар. Бу укучыларга да инде без зур уңышлар телибез һәм узган елгы үзебезнең уңышларны аклап, тагын да күбрәк урыннар алырбыз дип ышанып калабыз.